Галиаскер Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрында чираттагы премьера. Актуаль әңгәмә сәхифәсендә шул хакта танылган скрипкачы Муса Җәлил исемендәге дәүләт бүләге иясе Динә Закирова сөйли. Әңгәмәне хезмәттәшебез Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Динә ханым. Исәнмесез? Демәк, бик җиңүнең бәйрәменә санаулы көннәр калып барганда Камал театры тамашачыларына яңа премьера тәкъдим итәргә булган. Менә татарның үзе өчен генә түгел, фашизм белән көрәшкән халыкларның барысы өчен символга әйләнгән, символик геройга әйләнгән Муса Җәлил турында тагын нәрсә әйтеп була икән дигән фикер туа тамашачыларда. Шуннан да без һаман эшлибез, безнең менә оркестр яңарды, көчәйде, һәм инде яңадан яңа проектлар эшлибез, һәм инде әлеге премьерада менә шушы датага туры килү өчен да бик символик, безнең өчен аеруча бер дәрәҗәле. Муса Җәлил турында инде күп нәрсә әйтелгәндер, әмма ләкин безнең үзебезнең карашыбыз һәм инде әлеге спектакль белән без ниндидер башка төсмер кертәсебез килә дип әйтәсем дә килә. Мактанып әйтәсем килә, әлеге спектакльнең сценарий авторы минем ирем Илнур Закиров. Мин әлеге спектакльнең тууына шахид. Сценарий. Демәк беләсез, башынан азагына кадәр беләсез. Нәрсә буласын беләм, әмма ләкин бу инде процесс, бик күп кеше катнаша торган процесс, һәм инде ул көннән-көн кызыграк. Без оркестр музыкантлары буларак та әлеге спектакльдә катнашу безнең өчен аерым бер тәҗрибә. Безгә бик ошый. Камал театры артистлары сәхнәдә җырлый, классик җырлар менә Муса Җәлилнең шигырьләренә язылган композицияләрне, җырларны җырлыйлар. Безнең өчен зур ачышлар булды. Әлеге артистларның җырлаулары, мәсәлән, Алмаз Бурхановның тембрына мин Маршы җырлаган белмәгән егеземе? Юк, дөресен генә әйткәндә андый тембр бик сирәк. Андый юк булыр дип уйламаган егеземе? Алай булыр, алай кирәкмәс дигән кебек, алай булыр дип уйламаган идем. Ләйсән Гатауллинның бик матур тембрлы җырчы икән безнең. Күп кеше белмидер әле, Камал театры артистлары арасында профессиональ җырчы, белемле дә артистларыбыз бар безнең. Ул да булса Ришат Ахмадуллин консерватория бетерде. Яшь актрисабыз Райхан Габдуллина, ул училище бетергән, Аухадиев исемендәге көллиятне бетереп килде безгә эшкә инде. Демәк, тик торганнан гына концерт, спектакль дип аталмый инде, әйме? Концерт өлеше дә булачак дигән сүз. Концерт өлеше үрелеп бара дигән сүз инде. Шуннан да бик кызыклы синтез бу. Классик әсәрләрне, җырларны менә шулай спектакль аша ничектер тамашачыга җиткерү бу яңалык. Һәм инде минемчә сезгә, тамашачыларга бик кызык булачак әлеге безнең тамашабыз. Динә ханым, һәр заманның ничектер теге үз кыйммәтләре була дип әйтәләр бит инде. Һәр заманның үзенә күрә табыну нәрсәләре була. Менә Муса Җәлил заманында көрәштәше белән батыр дип таныганчы Садлыкҗан дип йөрттеләр. Аннан соң таныганнан соң инде агитацияда кулланып, совет заманында ул ниндидер бер теге культка әверелде, шәхес булудан аерып. Аннан соң күпмедер вакыттан соң без аның татар кешесе, гап-гади генә татар шагыйрь икәнлеген, хәтта балаларында бер генә түгел, шәү булганлыгын, хатынында шәү булганлыгын аңладык, гади кеше икәнлеген аңладык. Менә бүгенге яшьләр күзлегеннән, бүгенге яшьләр Муса Җәлилне ничек итеп тудырырга җыйналар? Аларның кыйммәтләре үзгәргәнме әллә? Менә безнең төп вазифа әлеге спектакль аша яшьләргә Муса Җәлилнең кем икәнлеген индерергә, аңлатырга, инде балаларны да әлеге спектакльгә менә балаларыгыз белән килсәгез, аларда инде патриотик рух тәрбияләргә, безнеңчә менә бу куелыш инде күп кешегә ашарга тиеш һәм икенче күзлектән карый башларлар кебек әлеге. Һәм шуннан да теге үзгәрми торган кыйммәтләр дә бар бит әлеме? Шул батырлык, мәсәлән, Муса Җәлилнең батырлыгы шуннан да безнең татар өчен түгел, гомумән бөтен фашизм белән көрәшкән кешеләр өчен символик. Сез аның өлеше иттегез инде кемнәр катнашканлыгы. Менә артистларны карарга җөрүчеләр өчен сез тагын кемнәрне атарыгыз? Барысын да атадыгызмы? Безнең әлеге концерт спектакль беренче түгел. Без бу спектакльне зур цикл кебек эшлибез, һәм инде беренче концерт ул Рөстәм Яхинның иҗатына багышланды. Әлеге концертта шулай ук артистлар җырлады, оркестр зур бер әсәр башкарды. Рөстәм Яхинның беренче концертын безнең солистыбыз Зөлфәт Фәхразиев иде. Һәм инде әлеге циклның тагын бер тамашасы Муса Җәлилгә багышланган концерт булачак.
минем яраткан артистларым катнаша. Лейсан Рахимова, Раиль Шамсуаров, Ирик Кашапов, Ришат Ахмадуллин, яшьләр бик күп инде менә бик матур җырлаучы артистларны катнаштырабыз. Һәм инде шуны әйтеп үтәсем килә, театрда бөтен артистлар да җырчы, һәм киләчәктә артистларны җырламаган артистларны җырлатып ачышлар ясарга уйлыйбыз, һәм әлеге цикл дәвам итәчәк, әлеге менә концертлар һәм киләчәктә Алла бирсә бөтен татар композиторларында барлап чыгарга иде исәп. Булай булсын, уңышлар юлдаш булсын сезгә дә алга таба. Тамашачыларны көтеп калабыз 2 майда булачак премьерага. 2 май премьера театр, музыка, Җәлил. Рәхмәт итегез, хөрмәтле тамашачылар. Исәнлектә күрешик.